Assalamu alaikum muhterem millettaşlarımız. Halkımız kaydağına yaşasa da tuğan tilimizni, gırıf adetlerimizni saklap kalığı için şaktı işler başkara. Onlar bilen biz sizni de tanıştırıp durabız. Siz Tatarlar tapşırın qarıysız bugünkü çıkarılışta. Avul tarixi, millet tarixi. Gafuri rayonunun Utek avulu. 1736 yılda Padişah hökümetine karşı ihtilalda katnaşkan için avulunu yandıralar. Мәскәүдә татар рәсемнәре күргәзмәсе. Келген қонақ кіші міне көргәзмәне, ол үзе сөйләшергә тиеш рәсем белән. Фирганәнең яшь күңел төркеме 12 ел халыкны милли җырлар белән сөендерә. Уйлыйбыз, бейбез, кеше күңелен күтәрәбез, үзебезнең күңелне күтәрәбез, шулай җырлыйбыз. Томскида Кызыл Кәнәфер бәйгесе. Сез безгә шул кадәр кадерле, шул кадәр ягымлы сөйкемле. Тарихи кадрда Шепкинчылар. Казан телевидение студиясында Мәскәүдә укып кайткан артистлар спектакльләрдә тапшыруларда еш катнашалар. Авыл тарихы, милләт тарихы. Башкортстанның Гафури районы Үтәк авылында шушы яктан, шушы туфрактан бездә исемләнгән бәйрәм узды. Чарага җыелучылар авылның килеп чыгышын, кызыклы тарихи фактлар белән танышты. Үтәк авылы мәдәниятта, икътисадда танылу алган шәхесләрнең туган җире буларак билгеле. Бирдә Шиһабетдин Мәрҗәннең укучысы, дини мәгърифәтче Хәбиб Наҗар Үтәки Сатлыков, Россиянең атказанган артисты Зәки Мәхмүтов туган. Минем милләттәшләребез күпләп яшәгән Үтәк авылы урамнары буйлап хәбәрчебез Миләүшә Латыйпова узды. Бәйрәм сәхнәләштерелгән тамашадан башланды. Үзешчән артистлар гүзәл табигатьле Үтәк авылының килеп чыгышы турында сөйләде. Ул вакытта бит авылның эчендә ике колхоз, берсе Кызыл Үтәк, икенчесе Яңа Тормыш. Шуның өчен дә авылның бер өчен Үтәк ягы, икенчесен Тормыш ягы дип атыйлар. Безнең Үтәк авылына 17нче гасырның азагында, 18нче гасырның башында нигез салына. Аның беренче торган урыны булып безнең Урманаша Әрмет елгасында һәм Үтәк авылының беренче исеме Үргә Әрмет булган. 1736 елда Падишах хөкүмәтенә каршы ихтилалда катнашкан өчен авылны яндыралар һәм авыл халкы менә әле бүген утырган урынга күчеп утыра. Авылга нигез салган бабайның исеме Үтәк булганлыктан авылга Үтәк исеме бирелә. Авылга Казан губернасыннан килеп утырган ясаклы татарлар нигез салган. 300-гә якын тарихы булган Үтәк авылы үзенең билгеле шәхесләре белән дә кызыклы. Биредә мәшһүр татар мәгърифәтчесе Шиһабетдин Мәрҗәнинең укучысы, атаклы дин әһеле, философ Хәбиб Наҗар Үтәки Сатлыков туып үскән. РСФСРның атказанган артисты Зәки Мәхмүтов та чыгышы белән шушы авылдан. Бүген популяр җырчының туып үскән нигезен якын туганнары яңартып саклый. Үтәк авылы клубында төрле мәдәни чаралар еш оештырыла. Ел ярым элек биредә Аккалфак бөтен дөнья татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы бүлекчәсе ачылган. Без тәүдә оештырылган чакта уйладык инде татар халык иҗатын өйрәнергә, тергезергә дип уйладык инде. Шуннан тыш концертларда чынлап та композиторларыбызның җырларында җырлыйбыз инде, өйрәнәбез. Аның өчен без репетицияларга җыелабыз. Авыл киләчәге балалар. Бер туган Гыйзатуллиннар сәхнәдә чыгыш ясарга да, урамда уйнарга да, әти-әнигә булышырга да өлгерә. Зәйкенне эш күбинте эшләсәм, ярдәм итәм. Мине мәчеттәге апа сакырды, мәчеткә йөрергә. Мин беренче тапкыр 1 ел элек килгән идем, миңа охшады, шуннан соң мин йөри башладым. Мине инде әле зур теләгем намазга басу. 1987 елның Үтәк авылында татар мәктәбе ачыла. Ул вакытта биредә 300дән артык бала белем ала. Бүген кызганычка каршы мәктәпкә бары тик башлангыч сыйныф укучылары гына килә. Белем йортының шактый өлеше буш тора. Заманында Үтәк авылы мәктәбендә бассейн ачыла. Кызганычка каршы 6 ел элек аны да ябалар. Әлеге вакытта ул менә шушындый аяныч хәлдә.
Шулай да авыл халкы мәктәпкә яңа җан керер дигән өметтә кала. Аларга авылның хәзрәте Әнвәр Арсланов та кушыла. Ул озак еллар төрле өлкәләрдә җитәкче вазифасын башкара. Лаеклы ялга чыккач, дин юлын сайлый. Күбрәк дачный участок итеп төзүне күз алдында тоталар. Бигрәк тә менә яшьләребез Сибир тарафында, кырда йөреп эшләүчеләр дача формасында төзүне күз алдына китерәләр. Но әмма ләкин менә галимнәрнең әйтүе, шуннан соң халыкның әйтүе алда көндә шәһәрдән авылга күчү күбрәк булачак диләр. Әгәр шушы сүзләр исбат ителсә, Алла берсә, авылларыбыз әле чәчкә таса. Башкортстанның Гафури районыннан Миләүшә Латыйпова, татарлар. Дәвам итәбез. Киездән эшләнгән әйберләр, авыл күренешләре, портретлар, төрле сыннар, татар рәссамнары Мәскәү тамашачысына төрле юнәлештә һәм жанрдагы иҗат эшләрен тәкъдим итте. Яңа заман сәнгате күргәзмәсе Россия рәссамнар берлегенең Мәскәү бүлегендә урнашты. Монда 200-дән артык сәнгать әсәре урын алган. Күргәзмәдә Россиядән генә түгел, Белоруссия, Кыргызстан һәм Канададан да катнашучылар бар. Тулырак алдагы язмада. Менә ритм. Монда әзрәк теге иләр, трактор манда, теге тормышны күрсәтә үзенең вак-төяк шундай немәләр белән, теге суета белән. Яшел тугайлар һәм елгалар, саф һавасы, шул матурлыкка хозурланып авыл тормышының агышына кирип китәсең. Басуга чыгып баручы трактор, еракта йортлар, кемдер мунча яга, утын яра. Игътибар белән карасаң, һәркем үзенең туган ягын искә төшерә. Бу картинаның авторы Илдар Гыйлманов яңа татар күргәзмәсенә ул үзенең берничә әсәрен алып килгән. Һәрбер рәсемне килгән кунак кеше менә күргәзмәне, ул үзе сөйләшергә тиеш рәсем белән. Күргәзмәгә куелган 200 картинаның үзенчәлекле бизәкләрен тамашачыга җиткерү максатыннан оештыручылар аларны төрле залларга урнаштырганнар. Россия рәссамнарының Мәскәү бүлегендәге күргәзмәдә 168 рәсем һәм графика 32 сынлы сәнгать әсәре урын алган. Мы подумали, что было бы хорошо представить татарское искусство от художников из разных регионов, не только из Татарстана. Показать вот это искусство, разные совершенно, на одной площадке. Вот это была главная такая затея. И я думаю, вот, судя по экспозиции, она удалась. Мондый дәрәҗәдәге бу беренче күргәзмә. Рәссамнарның әсәрләре 2 залга урнашкан. Россиядән генә түгел, Кыргызстан, Белоруссия һәм Канададан да татар рәссамнары төрле жанрдагы әсәрләрне алып килгәннәр. Монда бик дәрәҗәле эшләр, дәрәҗәле күргәзмә истәлеге ягыннан да Рәссамнарның эшләрен оештыручылар сайлап алганнар. Картиналарның байтагы күргәзмә өчен махсус язылган. Көб чакта шулай сызгаланып утырасың. Үзең дә белмичә нәрсә сызганыңны. Аннан туктале нәрсәгә кызык нәрсә килеп чыга дигән кебек. Шулай да була. Көб чакта шулай инде көрсәтмешти целенаправленно берәр инде теманы эшлисең. Күргәзмәгә килгән һәркем туган як хатирәләрен яңартты. Инсаф Абдулла, Дина Газалиева, Татарлар, Мәскәү. Үзбәкстан үзенең тәмле ашлары һәм кунакчыллыгы белән генә түгел, биредә яшәүче милләттәшләребезнең күп булуы белән дә дан тота. Биредә күп санлы татар милли ансамбльләре дә эшли. Аларның катнашучылары тарихи ватаннарыннан ерак яшәсә дә, үз тамырлары турында онытмыйлар һәм туган мәдәниятебезне саклауга үз өлешләрен кертәләр. Шундай ансамбльләрнең берсе Фергана шәһәрендә үз эшчәнлеген алып баручы татар фольклор төркеме Яшь күңел. Аның катнашучылары инде 12 ел дәвамында тамашачыларны үзләренең күңелле биюләре һәм туган татар җырлары белән сөендерәләр. Җырларны шаулатып җырлыйсың, гөрләтеп яшисең. Үзбәкстан 2009 ел. Фергана шәһәрендә яшәүче Гульфия ханым Чернобровкина Ташкентта уза торган Сабан туйда катнаша. Төрле милли коллективларның бәйрәмдәге күңелле чыгышлары белән илһамланып, өйгә кайткач ул үз ансамблен оештырырга уйлый. Шулай итеп, Яшь күңел фольклор ансамбле дөньяга килде. Уйнайбыз, бейбез, кеше күңелен күтәрәбез, үзебезнең күңелне күтәрәбез. Шулай җырлыйбыз. Хәзерге вакытта балаларга без өйрәтергә тиешбез. Үзебезнең сәнгатьләребезне шуларга
öğrensinler. Bizden tilekler bulup kalsın için mine. Jıyılabız 65 bilse de, 75 bilse, opağa 80 yaş bilse de, şul bağlarga bizden tilek bulup kalsın. Tatar dillerini unutmasınlar, bilsinler. Şunun için biz mine yürüyüz. Ансамбль әгъзалары шулай ук Үзбәкстанга һәм әлбәттә үзләренең тарихи ватаннарына, Татарстанга да багышлап туган телдә шигырьләр язалар. Biz яшь күңел ансамбле катнашучылары көннәребез үтә шатлыкта, дуслар белән бергә бәйрәмнәр үткәрәбез. Бирешмибез әле картлыкка. Яшәгән җиребез Үзбәкстан, кырларында үсә ак алтын мамык, үзбәк дусларыбыз шат күңелле, бәгыре киң, кунакчыл халык. Туган авылым минем иске Кырмаш, күренеп тирә олы еллардан. Әниемне бәләкәй матур ие тыкырык башларына урнашкан. Ераклардан юл күрсәтеп, күренеп тора нарат аргачы. Наратта бит безнең белән үскән, бала чагыбыз безгә үткәчме. Чыгышлардан тыш, ансамбль әгъзалары еш кына бер солистның өендә җыела. Шулай ук алар үз эшләнмәләренең һәм концерт реквизитларының күргәзмәсендә оештырганнар. Это Марат Кобзонович, тоже наш солист. Вот, он тоже у нас участвовал, танцевал, пел, мы даже танцы ставили с ним. У нас девочки и вяжут, и крючком, и спицами. Мы делаем и украшения, сделали вот такие манишки. Вот. В общем, это наш реквизит нашего ансамбля. Ансамбльдәге бердән-бер ир-ат төркемгә узган елны гына килеп кушылды. Аның төп максаты туган телен һәм мәдәниятен якынрак өйрәнү иде. Каждый народ должен знать свою культуру, историю, источники, откуда это все вышло, как все появилось, это все. Мои родители из Татарстана. Получилось так, что в свое время приехали сюда, еще после войны. И вот так вот. Здесь родились я и мои сестры. И вот, ну, все-таки общение, а когда вот вместе с коллективом и песни узнаю, и новые слова узнаю, и это интересно, и как свой язык надо знать. Ансамбль әгъзаларының бер очрашуы да күңелле җыр биюләрсез башка үтми. Сәрвиназ Кәримова, Татарлар, Фергана шәһәре. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Томскида Кызыл Кәнәфер бәйгесе. Сез безгә шул кадәр кадерле, шул кадәр ягымлы, сөйкемле. Тарихи кадрда Шепкинчылар. Казан телевидение студиясында Мәскәүдә укып кайткан артистлар спектакльләрдә тапшыруларда еш катнашалар иде. Менә инде 20 елдан артык Томск өлкәсе татар мәдәният үзәгендә Кызыл Кәнәфер бәйгесе уза. Бөтен өлкәдән бөек татар шагыйре Муса Җәлилнең иҗатын яратучылар нәфис сүз осталары ярышына киләләр. Бу 10 еллыкларда балаларны әлеге рухи ярышка әзерләү буенча коллектив лидерлар барлыкка килде дип әйтеп була. Узган елларда җиңүчеләр яулаган позицияларын быелгы сынауда саклап кала алганнармы? Тулырак үз хәбәрчеләребез репортажында. Где-то в распахнутом настежь окне горел мягкий свет и словно во сне. Абытай улы балалар бакчасы коллективы призлы урыннар саны буенча бәхессез лидер. Тәрбияләүчеләр белән бергә педагоглар уникаль номерлар әзерлиләр. Быел да аларга әлеге дәрәҗәле фестивальне ачу хокукы ышанып тапшырылды. Сез безгә шул кадәр кадерле, шул кадәр ягымлы, сөйкемле, алтагы дәвернен языгызды чаклады шәкәле. Күркәм традиция авыл мәктәбендә дә дәвам иттерелә. Укытучылар малай кызларны бәйгегә дәрестән тыш вакытта әзерли. Муса Джалиль – человек-легенда, которого мы уважаем. Его поэзия присутствует в учебниках школьных. Дети немного знают о нем. Но нужно рассказывать больше о наших героях. Нужно воспитывать патриотов. И праздник прошел хорошо, с теплым чувством. Дети с трепетом выступали, готовились, рассказывали.
душевный праздник. Яушта мәктәбендә хәтта әзерлек этабы да иҗади дәрәҗәдә узды. Катнашучыларны сайлап алу шигъри кунакханәдә бара. Балалар үзләренә сәләтләрен күрсәтте. Көндәшләрен дә үзләре үк бәяли. И ямы себе эти женщины рыли. Фашисты стояли, смотрели, шутили. Бөек Ватан сугышы башлануының 80 еллыгына Людмила Комиссарова үз проектын эшләгән. Ул балаларда туган якка карата мәхәббәтен тәрбияләүгә юнәлдерелгән. Дети с удовольствием готовились к конкурсу, а Мустет Джалили мы проводили открытые мероприятия. Великий татарский поэт великого народа. И дети читают его строчки проникновенно, с душой. Он в сердце каждого из нас. Игезәкләр Роберт һәм Даниэль Латыповлар шәһәрдә яшиләр. Татар үзәгендә шөгыльләнәләр. Или чандарды бузор керәш. Давлы, еларда, сәңде буту фрака, күпме камтанды букырларда. Шигырьләрнең шулай балалар яратып укый торган шагыйрь турындагы истәлекләр дә халык хәтерендә озак сакланыр. Томскидан Елена Софьевна, татарлар. Беләсезме, милләтне саклау ул әлбәттә буын эзлеклелеген саклау минемчә иң беренче дәвердә, чөнки без балаларыбыздан алып эшне башлап җибәрмәсәк, бу мәсьәләдә нәтиҗәгә ирешә алмыйбыз. Ни өчен дигәндә, монда инде музыка юнәлешен алсак та, әдәбият юнәлешен алсак та, гомумән мәгариф юнәлешен алсак та, без үзебезнең әлеге яктан әзерлек булырга тиеш безнең. Сүнчәләй шигырьләрен, шулук Габдулла Тукай, шулук анда башка шагыйрьләрне пропагандалау йөзеннән төрле квестлар үткәреп, шулук бүгенге заман уены бит ул. Ләкин пропагандалау, иҗатны өйрәнү, балаларга шушы уен формасында кертү, тәрбия ягыннан мастер-класслар эшләмәсәк, балалар бакчасыннан алып, бу нәтиҗәгә без ирешә алмаячакбыз. Бүгенге көндә Мәдәният министрлыгында берничә совет булырга тиеш. Аның берсе лицензия бирү буенча, шулай ук монда музыка белеме булмаган җырчылар сәхнәдә урын тотарга тиеш түгел. Элекке заманда шулай булган. Безгә әйтәләр, җырлыйсың килсә, белем ал. Икенче безнең бу яктан комитет булырга тиеш, менә шушы классик юнәлешен алып бара торган һәм мәгариф юнәлешен алып бара торган. Монда мәгариф юнәлеше буенча менә шу мастер-класслар, лабораториялар, квестлар, төрле буынга караган үзенең карашларына, интересларына карата эшчәнлек алып барылырга тиеш. Ә классик юнәлеш ул аерым. Һәр вакытта да элитар сәнгать һәм бу яктан да безнең аерым киңәшмә, аерым белгечләр әлеге комитетка кергә тиеш һәм шул яклап кына без эшләсәк, без ниндидер нәтиҗәгә ирешәчәкбез. Гомер буе фотоаппараттан аерылмаган өлкән буын килешер. Кайда гына булсаң да күңелгә хуш килгән күренешләрне, вакыйгаларны фотосөрвәткә төшерәсең дә, вакытларыбызга шаларның күпчелеге кадерле истәлеккә әйләнә. Гомере буе телевидениедә хезмәт куйган атаклы дикторыбыз Рөстәм Нәбиуллин. Бүген тарихи кадр сәхифәсендә ул данлыклы буын артистлары Шепкинчылар хакында сөйләр. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Замандашларым белән 1961 елда булган бер вакыйга турында сөйлим әле. Бөек Тукайның тууына 75 ел тулган көннәрдә Мәскәүнең Шепкин исемендәге театр училищесы студентлары Казанда Татар дәүләт академия театрында Габдулла Тукайга башланган спектакль күрсәтте. Казан тамашачылары яшьләрнең бу иҗатын җылы кабул итте. Талантлы яшьләр белән Татарстан яшьләре редакциясендә түгәрәк өстәл оештырылды. Бу сөйләшү турында газетада зур гына мәкаләдә басылды.
60 ел элек басылган репортажны укыйсың да уйга каласың. Киләчәктә Татар Дәүләт Академия театрының төп составындагы атаклы артистлар тамашачыларның мәхәббәтен казанган шын сәнгать осталары иҗат елларын менә шулай башлаганнар. Казан телевидение студиясында Мәскәүдә укып кайткан артистлар спектакльләрдә тапшыруларда еш катнашалар иде. Аларның Татар Дәүләт Академия театрында эшли башлауларына 25 ел тулга багышланган тапшыру вакытында төшерелгән фотоларны хәзер тәкъдим итәм. Замандашларым әле хәтерлидер. Театрда репертуарның ярлылыгы, уйнау манерасының искергәнлеге турында сөйләгән вакытлар да бар иде. Менә шундый яшьләрнең труппага кушылуы һәм театрга баш режиссер булып Марсель Сәлимҗановның билгеләнүе заманча уйнау ысулларын тормышка ашырырга мөмкинлек бирә. Туфан Милун җитәкчелегендә талантлы драматургларның нәтиҗәле эшчәнлеге шул заманның һәм татар драматургиясенең классик мирасыннан төзелгән зур милли репертуар туплана. Булар башында Галиәскәр Камал исемендәге Татар Дәүләт Академия театры, илебезнең әйдәп баручы милли театр коллективлары рәтенә чыгаруы сөенечле күренеш. Бүгенге менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарлар тапшыру һәр вакыт сәяхәттә. Алда әле күп ачылмаган төбәкләр һәм шәхесләр бар. Авырлыкларга бирешмичә, изге гамәлләр кылып яшик. Сау булыгыз.